Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Жайлап утырыгыз, телевизор пультын шиткә куегыз, алдагы минутларда кызык булачак. Музыкаль каймак хит парадын башлыйбыз. Бүген җырчылар турында күбрәк белербез. Алар турында мин, Зөлфәт, хәзер сезгә тәфсилләп сөйлим. Беренче унлыкны җырчы Ринат Рахматуллин башлап җибәрә. Аның турында кызыклы тарихлар беләсегез килсә, тыңлагыз. Бер вакыт концертка костюмнарсыз килеп, ул бер кием белән генә концерт куйган. Сәхнәдә ялгыш мониторны күрмичә абынып егылган чакларда булды дип искә ала җырчы. Без хатирәләрне шиткә куеп, Ринат Рахматуллинның үзен тыңлыйк һәм карыйк. Yol boyundan atlап барам, сине күзли, Очрар микән бүген диеп күзләр сине эзли. Карлар ява, яңгыр ява, мин һаман барам. Бу дөньяда мин бары тик сине бит яратам. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда, белмим ничек соң түзелде. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда, белмим ничек соң түзелде. Күрдем сине башка белән җитәкләшеп барганыңны, аңа карап чын күңелеңнән шатланып елмайганыңны. Минем йөрәк шул вакытта белмим ничәгә ярылды. Аңладым мин шул чагында безнең юллар бит аерылды. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда, белмим ничек соң түзелде. Шул юлымнан кабат барам, өмет һаман да өзелми. Моңсуланган күзләр генә кабат сине эзли. Бар туктады, яңгыр яумый, мин һаман барам. Соңгы сүзне сиңа әйтәм, мин сине яратам. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда, белмим ничек соң түзелде. Кулларыма чәчәк тотып синең янга килгән идем. Күзләреңә өзелеп бер карармын дигән идем. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда, белмим ничек соң түзелде. Ләкин минем өметләрем кинәт кенә тик өзелде. Кыен булды миңа шунда, белмим ничек соң түзелде. Тугызынчы баскычтагы җырчыбыз сәяхәтләрне бик ярата. Һәр вакыт диярлек лайфхаклар белән уртаклаша. Матур итеп киенә һәм киендерә, дөрес итеп фотога төшә һәм төшерә. Бу сүзләр барысы да Рузилә Хәердинова турында. Аны каршы алабыз.
Senin nazını duyup yaşayım, sözlerinden, qarашыңнан. Soyladım men seni güne, min şeşekler arasından. Seni irkem yaratqanğa, qanat menin erimde. Bəğirgəyim bilişi şunu, көңілгәйім сендегіне. Сені иркем яратқанға, қанат менің әримде. Бәғіргәйім біліші шуны, көңілгәйім сендегіне. Көз алдымда һәр вакытта синең шалың, синең сының. Йөрәгемдә сөю тоеп, йөрим шуңа мин ышаны. Сені иркем яратканга, канат минем әримдә. Бәгыргәем белеші шуны, күңелгәем сендегенә. Сені иркем яратканга, канат минем әримдә. Бәгыргәем белеші шуны, күңелгәем сендегенә. Мәхәббәткә бушы тугры, син башканы сөймәгеннән. Яулаушы сине йөрәгемне, бары уйларым сендәгенә. Сені иркем яратканга, шу канат минем әримдә. Бәгыргәем белеші шуны, күңелгәем сендегенә. Сені иркем яратканга, канат минем әримдә. Бәгыргәем белеші шуны, күңелгәем сендегенә. Бәгыргәем белеші шуны, күңелгәем сендегенә. Келесі басқыштағы жыршы Ирке популярлар арасында 8-нче урында. Тырыш бала, уңған әни, яратқан хатын мұңлы тавышлы жыршы ол. Аның өзін хәзер зәңгәр экраннарда көрерсіз. Қарайбыз? Bir yağımda kıyar, bir yağımda upkın, yürekке qadalgan, aşıp ötken okuna. Arıdı yürek, arıdı minен arıdı.
7-нче орында Арсланы исемле җырчы. Үземнең балачак хыялымны чынга ашырам дигән девиз астында яши ул. Тик нинди хыял икәнен сер итеп саклый. Вакыты җиткәч белербез. Җырчы ерак юлларда йөрергә ярата. Гаиләсе белән вакытны файдалы һәм күңелле үткәрә. Сөйләшүләрне туктатып, Арсланыны карыйк. Йырақ китсәң дә син, узын юллар үтсәң дә син, минем янда синең йөрәк. Яңа дуслар очратсаң да, яңа йырлар яратсаң да, минем янда синең йөрәк. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Безнең юллар аерылса да, канатларым кайрылса да, син бит миңа, мин бит сиңа кирәк. Авыр сүзләр ишетсәм дә, еракларга син китсәң дә, син бит миңа, мин бит сиңа кирәк. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Дәртле яшьлек елларында, тыныч картлык чорларында, бергә узыйк гомер юлын. Кайгы хәсрәт булганда да, шатлык ташып торганда да, бергә узыйк гомер юлын. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Алсу таңнар атқанда, ой қалыққанда, қызарып құяш батқанда, жүрегім сенің янда. Йырақ кетсәң дә син. Җырчы Гүзәл Әхмәтова кечкенә чакта сөйләшә башлаганчы җырлап җибәргән. Бу күренешкә бар кеше дә шаккаткан. Соңыннан инде теле ачылгач сөйләшә дә, җырлый да, хәтта бии дә башлаган. Биюче булырга теләп укырга керергә барган җиреннән ул җырчы булып киткән. Ә бүген Гүзәл популярлар арасында 6-нчы. Шыпы-шыпы күзе, гади үзе, кечкенә зәңгәр шәшикә, алып килдең бүләк итеп, кададың минем шәшикә. Сыйпап сидең шәшләремнән, кыр шәшикәләре бирдең, шәшкәң белән йөрәгемә, син үзең килеп кердең.
şeker Sıyıp üzüydük şişelerimden Kırışı şekerleri birden Şeşken bilen yüreğime Sen özün gelip fikirdik Sıyıp üzüydük şişelerimden Kırışı şekerleri birden Şeşken bilen yüreğime Sen özün gelip fikirdik Şeşekne min siyem şıpşık kuzin Kurir kuzge gadiyeme Kurib duyalım imusen Sıyıp sidin şişlerimden Kırışı şekerleri birden Şeşken bilen yüreğime Sen özün gelip fikirdin Sıyıp sidin şişlerimden Kırışı şekerleri Şeşken bilen yüreğime Sen özün gelip fikirdin Şeşken bilen yüreğime Sen özün gelip fikirdin Sen özün gelip fikirdin Бишенче басқышта Айгүл Закиржанова. Көп етіп ошарға яратам дей жыршы. Хәтті түнгі 12-де ошаса да фигурасына зиян келмей. Бұл сөздеріні ишеткеш, қызлар күнлешіп та қойғандыр әлі. Айгүлнің тағын бір өзіншәлігі бар. Ол күзгі білен де сөйлешірге ярата. Сөйлей кетсең, сәйір ғадәтлері көптір. Әбіз аның жырына тоқталайық. Тыңлайбыз. Сабый шақта білмесе де барысын Үсе түшкеш улым сырады Әтті қоя неге қойтымай дейіп Қолларыма ятып елады Мәхрүм еттің, бізні ташылап кеттің Башқа ярыны тапты юлларым Кішкінеден білмей үсті олым Әтті назын әтті Безні ташылап кеттің, башқа ярыны тапты юлларым Кішкінеден білмей үсті олым Әтті назын әтті қоларым Бойға жетіп келе бәқтілерін сұрым Құдайдан Бар ғұмырымны олым сеңа берем Көп ғазаплар көрдің бұл айда Мәхрүм еттің, бізні ташылап кеттің Башқа ярыны тапты юлларым Кішкінеден білмей өсті олым Әтті назын әтті Безні ташылап кеттің, башқа ярыны тапты юлларым Кішкінеден білмей өсті олым Әтті назын әтті қоларым Сулар кебек искә төшәр кылган ялгышылар Бала хакын хөрмәт итмәгәнлегә Айыргандыр безне язмышлар Сабыемның яннарында һәр чак Терәк булды әби бабасы Әти белән әни
башка ярыны тапты юллары. Кичкенеден билми үсті улым, әти назын әти куларын. Кичкенеден билми үсті улым, әти назын әти Киләсе баскычтагы жырлы гаилә турында күп сөйләргә була. Әле күптән түгел генә ул образын үзгәртеп алды. Гөлназ Шәрипҗанова турында сөйлим дуслар. Илсур да, Гөлназ да яңалыкка омтыла. Спортта да калышмыйлар. Ә бүген алар хит-парадның 4нче урынында. Сарган караңгы мәхәббәтне саклый белмәдек, бар булуның яме калмады. Онытылган сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Онытылган сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Рәхәтләнеп күптән сөйләшкән юк, әллә ниләр булды телләргә. Татлы ирем кайнар кочакларны сагынып кына калды сөйләргә. Онытылган сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары. Үзгәрүләр язмагандыр безгә, хисләребез беткән тапталы. Эх, булмады, булса иде лә ул, бәхтебезне кире кайтарып. Онытылган сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Онытылган сөю назларыбыз, ышасылар килә яктыга. Кичерә күр, сүзем авыр булса, түзем бары бала хакына. Кичерә күр, сүзем авыр булса, Түзем бары бала хакына. Беренче өчлükне яшь серле җырчы Шахзат Разметов ачып җибәрә.
Ул үзе турында бар сирне дә ачып бетерми. Кайда гына чакырсалар да вакытында килергә тырыша. Әгәр соңга калса, күп тапкыр гафу үтенә икән. Без дә озакка сузмыйча аңа сүз бирик. Бүген мине көтмә. Әнигә барам. Ömür boyu yaratıp durdun Sen mine Gayiplenme Anlamadım Meni seni Yaratığını bilmedim Mena digen yarın seniken Yaratığını bilmedim Mena digen yarın seniken Vazaplarım Söyünen Yürekkayım Hazır dili Söyünen Seniken Yaratığını bilmedim Mena digen yarın seniken Yaratığını bilmedim Mena digen yarın seniken Yaratıp yaşam Şatlanıp her günge Hayalımda Önümde de Sen gene Seniken Yaratığını bilmedim Mena digen yarın seniken Yaratığını bilmedim Mena digen yarın seniken Yaratığını bilmedim Mena digen yarın seniken Икенче орынга менеп җиткән җырлы гаилә авылны бик ярата. Һәм авылда яши дә. Әйе, алар Зөлфирә һәм Алмаз Мирзаяновлар. Әгәр бакчачылык буенча төрле лайфхакларга өйрәнәсегез килсә, әлеге җырчыларның Instagram битенә язылып куегыз. Барам әле урам буйлап, нидер уйлап. Эре карлар ява, уйнап. Күз камаша аклыклардан, сафлыклардан, саф хавасын булмай, тоеп кичтә сулап.
Yandırmaşı Rabbim sağış utlarında Dünya matur barı parla baklaganda Yine şöyle karışık bulsun aklık saflık Getirsinler duvar günler barış adlık Baram eli uğram boylap hiske şumuk Munday maturlıktan bulmay hiç de duyup Bәхет бит ул харшак безнең янәшәдә Яши белү ничек рәхәт шуны тоеп Яндырмашы Раббым сагыш утларында Дөнья матур бары парлап атлаганда Янәшәдә харшак булсын аклык сафлык Getirsinler tuvar günler barış adlık Atlıgaylı uğramlarını parlap Kaderin bilip bulgan şakta yanda parlar Artıbızdan her şak kalsın parlı izler Taşıp dursun gönüllerden matur sözler Yandırmaşı Rabbim sağış utlarında Dünya matur barı parla baklaganda Yeneşede her şak bulsun aklık saflık Getirsinler duvar günler barış adlık Yeneşede her şak bulsun aklık saflık Getirsinler duvar günler barış adlık Достар, барлық яңалыкларны беренчеләрдән булып беләсегез килсә, безнең сайтны күзәтеп барыгыз. Инстаграмга, ВКонтактега, Ютубка язылыгыз. Хәзер абсолют лидерның исемен яңгырата дип уйлый күрмәгез. Башта барлык резидентларыбызны карап үтик. Kullarıma şeşek tutup senin yanına gelgen idim Yüzlerine üzülüp bir kararmın diyen idim Lakin benim ümitlerim kinet ikizledi Kıyın buldu mina şunda bilmem nişeksin tüzledi Seni irkem yarıp kanga Konat benim erimde Bağırgayım bilişi sunna Kumegayım sindegine Bir yağımda kıyar Bir yağımda upkın Yürekke qadalgan Aşıp ütken okuna Al sultanlar atkandı Ay palıkkandı Kızarıp bu yaş batkanda Yüreğim senin yanda Sıyıp öpüseydik şişelerimden Kırı şişikelleri birden Şişken bilen yüreğime Sen özün gelip fikirdik Мәхрүм иттің, безне ташлап киттің Башка ярыны тапты юлларың Кечкенәдән белми үсте улым Әти назын, әти кулларың Unutulgan süyü nazlarımız Işasılar kile yaktığa Kişire kır Sözüm ağır bulsa Düzen barı bala hakkına
Сен икән Яратуыңны белмәдем Миңа дигән ярым сен икән Янәшәдә һәр чак булсын аклык сафлык Китерсеннәр туар көннәр бары шатлык Беренче баскычка ук күтәрелгән җырчы, бүгенге хит парадның җиңүчесе ул Зәринә Асылкаева. Мин юридик белеме булган җырчы ди үзе турында Зәринә. Машина йөртә, чәчәкләр һәм атлар ярата ул. Зәринәне лаеклы беренче урыны белән котлыйбыз һәм карыйбыз. Тик син уйларымда Йөрәгем кулларыңда Язмышым юлларында Бол син иркем минем янымда Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем ти Минем теләгем, теләгем, теләгем син Ойнар сөютында, өрим синең кочагында Көндә йолдыз хобына Бары тик синең яныңда Назлы күзләрең мине әрәтә Канатланамын бер кара җитә Сөю сүзләрең күкләргә илтә Елмайсың миңа сагышлар китә Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем ти Минем теләгем, теләгем, теләгем син Ойнар сөютында, өрим синең кочагында Көндә йолдыз хобына, бары тик синең яныңда Кил яныма, ул кулыңа Минем күңел ансың Син икәнсин язмышымда Кояшлы язың Яна йөрәгем, йөрәгем, йөрәгем ти Минем теләгем, теләгем, теләгем син Ойнар сөютында, өрим синең кочагында Көндә йолдыз хобына, бары тик синең яныңда Бүген җырчылар турында тагы да күбрәк белдек. Аларның җырларын тыңладык, клипларын карадык. Шуның белән музыкаль каймак хит парады тәмам. Аның алып баручысы мин, Зөлфәт Зиннуров идем. Киләсе очрашуларга кадәр. Thank you.